сәлам! Исәнмесез, дуслар! Алмаз, син бүген ник шундый җитди? Э, мин бүгенге сценарийга күз салган идем, Зөлфия, әйме? Һәм анда, беләсеңме? Хәрефләр. Юк инде хәрефләр түгел, Зөлфия. Ә, сүзләр. Ә юк, син хәрефләр юк дидең, димәк, сүзләр дә була алмый инде. Зөлфия, әйдә, менә шаяртуларны калдырып тор, яме? Ярый, ярый, әйдә, калдырып торыйк. Ә, без инде тапшыруны башлыйбыз. Сезнең белән бүген инде Зөлфия һәм Алмаз. Һәм без башлыйбыз. Мин бушаткач, мин бушаткач эчтем. Булып чыкмады, туктагыз. Я, ничек сезгә? Минем видео ошадымы? Кояшлы Төркиядән килгән булсам да, карлы Татарстан һәм Казан һәркайчан минем хыялымда яшәде. Йә, нәрсә күрдең сценарийда? Сөйлә. Зөлфия, мондагы яңалык 25 минут эчендә сыярбыз микән дип борчылып утырам әле. Син шаккаттың әле. Эшләмә шулай күпме соң? Тукта әле, Зөлфия, син сценарийны укыдыңмы соң? Минме? Укыдым, әйе. Ярый. Ә син? Син нәрсә алайса яңалык күплегенә хәзер генә шаккатып утырасың? Ә син? Ярый, әйдә, бу бик мәгънәле бәхәс булды. Туктатып торыйк һәм беренче видеоязмага күчик. Әйдә, менә, кара. Сценарийны. Казанда туган телләр буенча башкарылган бик күп бәйгеләргә йомгак ясалды. Каюм Насыйри, Ризаэддин Фәхретдин премияләре тапшырылды. Шулай ук 9 Халыкара татар теле олимпиадасы, Илһам яшь иҗатчылар бөтенроссия бәйгесе җиңүчеләре бүләкләнде. Чарага республика районнарыннан һәм чит төбәкләрдән мәктәп укучылары, укытучылар, язучылар, дәүләт эшлеклеләре чакырылган иде. Безнең бүген бик зур чара. Габдулла Тукай туган апрель ае ул үзенчәлекле. Менә шушы апрель аенда 2014 елдан башлап инде безнең э, Татарстан Республикасында дәүләт телләрен саклау, халыклар телләрен саклау программасы кысаларында менә шушы татар теле форумы үткәрелә. Безнең бүген бу татар теле форумы да беренчедән э, без үткәрәбез. Аннан соң 9 э, халыкара татар теленә олимпиадага йомгаклар ясыйбыз. Бөтенроссия күләмендә үткәрелгән Илһам яшь язучылар конкурсына нәтиҗә ясыйбыз. Аннан соң инде яңадан Каюм Насыйри һәм Ризаэддин Фәхретдинов исемендәге премияләрнең җиңүчеләрен атаячакбыз. Бу бик зур чара. Бу чарага безнең олимпиадага Россиянең 28 төбәгеннән 138 укучы килде, Татарстаннан 280 укучы килде. Аннан соң яңадан 44 студент Биш илдән 12 студент, 12 укучы катнаша. Әлбәттә, биш илдән монда безнең Төркиядән генә килде, калганнары онлайн режимда инде. Австралия, Казахстан, Үзбәкстан, менә шушы илләрдән. Бу бик зур чара, шуңа күрә безне шунысы сөендерә, менә ел саен бу конкурста катнашуларның саны арта. Чит ил катнашучылары арасында Гран-при иясе Төркиядән Гамза Нур Надбанд. Үзе татар кызы булмаса да, татар теленә булган мәхәббәте сыкландыра. Минем мәктәп чакларында, мәктәптә укыган чакта уянды мәхәббәтем. Гашыйк булдым. Әйе, татарча җырлар тыңладым, ләкин аңламаганда еладым шул. Аллаһка шөкер, хәзер бик күп төрки телен беләм, шулай. Ләкин аларның эчендә татар теленең, татар теле минем өчен бик мөһим. Катнашучылар җиңү серләре белән уртаклаша. Монда инде э, күп еллык хезмәт, тырышлык, э, э, татар халкында ничек дип әйтәләр, үҗәтлек булырга тиеш. Әлбәттә, ышану һәм бик күп кырга ышанырга кирәк. Моның өчен татар телен фән буларак түгел, ә туган телең буларак өйрәнергә кирәк, йөрәгең белән. Кирәк дип түгел. Җырга-моңга күмелгән тантана үзенә татар теленә битараф булмаганнарны җыйды. Чын мәгънәсендә туган тел бәйрәме килеп чыкты. Я, игътибар белән карадыңмы видеоязманы? Әйе, ник сорыйсың? Ондагы яшьләрнең акыллыгына кара, бәлки син дә бераз шуларга ошарсың дигән минем Алмаз. Зөлфия, мин бик акыллы булмасам да, күп әйбер эшли беләм. Әйе, мәсәлән? Мәсәлән, минем кинода төшкән бар, театрда уйнаган бар, җырлар язган бар, баскетбол уйнаган бар. Аһа. Ашарга пешерергә. Ә менә тукта, видео, видео төшерә беләсеңме? Так, нәрсә кирәк соң? Менә бит безнең бер дигән операторыбыз бар. Оператор яра. Син бит камераны бөтен җирдә өстерәп йөрисеңмени? Так, нәрсәгә кирәк соң алайса? Менә телефон, телефонга төшерү, кара. Зөлфия, телефонга җүнле бер төшереп буламыни инде? Булмас дип, ышанмасаң, Ышанмыйм. алдагы видеоязманы кара. Карыйк, әйдә. Вдохновение очень важно в нашем мире. Энергия, которую вы вкладываете, она чувствуется. И надеюсь, вы почувствуете, какую энергию я дарю вам и как я хочу, чтобы у вас все получилось. Я, ничек сезгә? Минем видео ошадымы? Минеке дип әйтү дөрес үк булмас инде, чөнки аны видеомейкер Алисә эшләде. Һәм без аның белән бүген якыннанрак танышачакбыз. Алисә Вәлиева тумышы белән Чистай шәһәреннән. Казан федераль Идел буе университетының банк эше колледжына укырга кергән. Бер ел элек профессиональ рәвештә видеомейкинг белән шөгыльләнә башлаган. Алиса, әйт әле, кем ул видеомейкер? Нинди һөнәр иясе? Видеомейкер ул бик иҗади һөнәр. Видеомейкерлар алар үзенчә иҗади кешеләр. Видеомейкерлар алар видеоконтент, социаль сетьләргә видеоконтент ясаучылар, сатуны үстерүчеләр, именно менә иҗат аша. Вась, закрой глаза и выключи свет. Ой, мамочки. Все, теперь можешь смотреть. Легким ветерком играешь в волосах. Ты в облаке ночном, ты в солнечных лучах. И каплями дождя ты на моем окне. И даже уходя остаешься нежностью во мне. Говорят, что стану лишь одной. Я и Ә син үзеңнең тормышыңны бу өлкә белән ничек бәйләдең? Бер вакыт миңа 8 яшь булгандыр, мин сеңелләрем белән фильм төшерергә булдым. Үземнең иске телефоныма фильм төшердем, сценарийны, сюжетны үзем уйлап таптым һәм аннары гаиләмә күрсәткәннән соң алар миңа: "О, режиссер үсә", дип мине шулай кызыксындырдылар. Аннан соң онытылды инде ул. Мин колледжка, банковская школага кердем дә һәм шуннан соң Казан шәһәрендә банкта эшли башладым. Иҗат җитми иде минем тормышымда һәм шулай эшләргә теләгем юк иде минем, мин тиз арада шуны аңладым. Һәм бер ел элек февраль айларында Казан брендларына, кешеләргә бушлай съемка тәкъдим иттем. Риза булдылар һәм хәзер дә атна саен мин шул брендларга, бер ел элек язган брендларга һаман да видео төшерәм, контент ясыйм. Делать нужно из любви, а не для любви. Очень часто, заводя блог или ведя страницу, мы воюем за внимание, лайки, забывая о том, что первостепенное и самое главное – это то, что движет нами. Желание делиться, создавать прекрасное и любить. Әлеге өлкәнең нинди үзенчәлекләре бар? Видеоны сыйфатлы итеп башкару өчен бик игътибарлы булырга. Баштан алып менә контрольдә тотмасаң, һәрбер кадрны, һәрбер реквизитны, детальләрне контрольдә тотмасаң, аннары монтажда аны үзгәртеп булмый инде. Шуңа күрә бик, бик игътибарлы булырга кирәк. Минем өчен бу бик авыр, мин игътибарлы кеше түгел. Ялгышмасам, син төшергән видеолар бик күп караулар җыялар. Син мондый уңышка ничек ирештең? Мин бер ел элек видео белән шөгыльләнә башлаганнан соң социаль сетьләргә дә үземнең видеоларымны төшерә башладым. Кешеләргә төшергән видеоларны да, үземә төшергән видеоларны да социаль һәрбер социаль сетька керттем. Һәм бер мәлне август айларында минем бер видеом 2 миллион просмотр җыйды. Шуннан соң инде минем заказлар бик күп китте. Шуннан соң инде миңа яза башладылар, төшереп бир әле миңа да социаль сетька видео дип. Һәм шуннан соң инде мин эшкә бирелдем. Киләчәктә 3 миллион да булыр, 200 миллион да булыр, Алла бирсә. Менә шулай. Бәлки ул 2 миллион карау җыя алучы видеоны без синең белән бергә ясап карарбыз? Әйдә, мин бик риза, минем бер фикерем бар иде. Әйдә, киттек. Киттек. Хәзер без синең белән менә шундый видео төшерәбез. Без баштан сикерәбез үз урыныбызда һәм кире төшкән вакытта инде безнең монда төрле видео атрибутлары булачак. Аха, әйдә, эшләп карыйк. Әйдә. Ә нәрсә килеп чыкканы? Сез хәзер үзегез күрә алырсыз. Әйдә, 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 әйдә. Менә болайрак бас. Угу, угу. Ха, әйлән әзрәк, әйлән, әйлән. Ага. Ой, булдымы? Әйдә, булды, Алмаз, үзең яңалыклар күп дидең. Әйдә. Ник әле бетмәдемени алар? Бетмәде шул. Менә тагын бер яңалык. Безнең бу атнадан яңа һөнәр сәхифәсе үз эшен башлап җибәрә. Зөлфия, мин һөнәремне таптым инде. Ярар, син тапсаң, безне бит әле яңа гына мәктәпне тәмамлаучылар карый. Менә аларга булачак һөнәрен сайлауда ярдәм кирәк була микән? Э, ярый, әйдә алар видеоязманы карый торсын алдагы. Ә без? Ә без әле съемкалар безнең бетмәде. Уф, Алмаз. Арткарак әзрәк кит әле. Ага. Агач җимеше белән, кеше эше белән. Бу сүзләрне болай гына әйтмәгәннәрдер мөгаен. Сәлам дуслар, эфирда Һөнәр сәхифәсе һәм без бүген чигү остасы Алинә Сибгатуллинада кунакта. Алинә Сибгатуллина, чигү остасы, өч бала әнисе. Профессиональ чигү белән 2010 нчы елда шөгыльләнә башлый. Сумка, калфак, күлмәкләргә төрле матур бизәкләр төшерә. Сәлам, Алинә апа, менә бераз сөйләп китегез әле. Әлеге шөгыль белән менә ничек шөгыльләнә башладыгыз? Ул менә чигү осталыгы бәлки сезнең әби-бабайларыгыздан килгәндер? Кечкенә вакытлардан мин рәсем ясарга ярата идем. Кул, кул белән ниндидер матур әйберләр ясарга ярата идем. Мәктәпне бетергәч, мин Казан сәнгать Фешин исемендәге училищесына кердем. Анда миңа күн отделениесе бик ошады. Миңа ул бик якын булды. Бик якын булды, әйе, мавыктым. Аның процессыннан ләззәт алдыгыз. Ләззәт алдым, әйе. Аннан соң без күнгә алтын җепләр белән чигә башладык. Ул процессы миңа бик ошап китте. Аннан соң мин шамаилләр чигә башладым. Күндә, бархатта. Училищены бетергәч, мин университетка кердем. Анда шул ук отделение, декоративно-прикладное. Укыганда, институтта укыганда мин эшкә кердем э, Казанский техникум народных художественных промысловка. Анда мин укытучы буларак үземнең эшемне башладым. Һәм мин анда аларны чигергә өйрәттем. Безгә миңа ул процесс өйрәтү, э, чигү бик ошап китте. Ә менә гомумән э, үз эшегезне башлап җибәрү менә шуннан киттеме ул? Үз эшемне башлап җибәртереп әле до конца булмый әле, ләкин минем студенткам менә бу кибетне ачты. Аңа аның өчен сумкаларга орнаментлар минем эшем һәм ул ул эшне дәвам итә. Дәвам итә. Шуңа күрә бөтен үзенең идеяларын сумкаларда, толстовкаларда, күлмәкләрдә Чыгарттыра. Чыгарттыра, әйе. Менә гомумән мастер-классларны сез группалап бирәсезме, әллә берәршәр-берәршәр килгән кешеләр дә бармы? Мастер-классларны индивидуаль рәвештә дә һәм группалар белән дә бирәм. Татарларда чигү сәнгате бик борынгы заманнардан ук билгеле. Чигүнең төрле техникалары бар, шома, күләмле, ике яклы чигү, тамбур һәм башкалар. Кулдан чигү шулкадәр популяр, хәзер бу хобби буларак кына түгел, тулы бер индустриягә әйләнде. Кайбер чигүчеләр үз эшләре өчен бизәкләрне, схемаларны үзе иҗат итә, нәкъ менә Алинә Сибгатуллина кебек. Әлеге матур бизәкләрне күреп, мин шулай ук үземне сынап карарга булдым. Димәк, хәзер без калфак чигәчәкбез, калфак ясыйчакбыз менә шушындый материаллардан. Һәм без эшне нәрсәдән башлыйбыз? Начинаем с перевода рисунка на ткань. Пере, то есть вот этот вот рисунок, орнамент переводим на ткань угу. зубной пастой. У нас получается вот такой рисунок. Угу. Он, его видно, то есть и вышивать тоже удобно. Угу. Дальше. Берем иголку с ниткой. Угу. А, нитку используем вот такую, золотая нитка. Угу. Можно подумать, что золотая. Угу. И начинаем вышивать тамбурным швом. Угу. Вот это вот тамбурный шов. И делается он, в принципе, очень даже просто. Мы спускаем заводную нить с иголкой и снизу выдвигаем посередине нитки. Әйдәгез, ничек булып чыгар микән минем? Так. Не туда. Не туда? Ой, подождите. Нет, а куда? Булып чыкмады, туктагыз. чигеп бетергәч, менә без менә менә болай торып килеп чыга. Әйдә күрсәтик әле менә. Менә болай килеп чыгачак. Дуслар, бу бик төгәл, катлаулы эш. Аны бер кеше бер көн эчендә генә эшләп булмый. Шуңа күрә менә безнең уже әзер материал бар. Ул шулай ук менә чигелә. Так, аннан соң? Аннан соң безнең картонка бар. Катырга. Катыргы бар, безнең ике кат катыргы. Берсе подкладка. Менә менә болай торып килеп чыгачак. Килеп чыгачак безнең. Ә, менә монысына, менә бу зурысы. Без инде менә болай торып итәбез. Ябыштырабыз. Ябыштырабыз. И ул безнең менә болай торып килеп чыгачак. Менә мондый аккуратненький гына полоска чыгачак. Бу инде калфакка уже э, калфакның э, бер өлеше. Бер өлеше, әйе. Без аны итеп әйләндерәбез дә, и менә бу подкладны эченә тыгабыз. Эченә тыг куеп, э, тегәчәкбез. Өстән дә тегәбез, астан да тегәбез. Аннан соң безнең әле өске өлеше бар. Өске өлешен менә шулай иттереп, шаблон катыргы, әйе, катыргы белән, материал белән иттереп куябыз да. Бөтенесен ябыштырып, бөгеп, менә мондый халәткә кадәр китерәбез. И шулай иттереп подкладын, менә менә мондый подкладын, шул ук материалны алып, шулай иттереп икесен бергә тегеп, шундый основа ясыйбыз. Ул безнең калфакның түбәтәе булачак. Менә болай иттереп. Дуслар, мин әлегә калфак чигүемне дәвам итәм. Ә сез инде безнең тапшыруны алга таба карагыз. Так, безнең калфак менә мондыйрак булып чыгачак. Так. Шундый матур калфак безнең килеп чыгачак. Алмаз, син бит бу атнаны яңалыклар күп була дигән. Әйе, чыннан да күп булды бит. Яңа сәхифә ачтык. Яңа һөнәр белдем үзем өчен. Олимпиадада булдык. Ярый алайса, шушы яңалыклар тортына чия булып безнең юмор дөньясына чумырга тәкъдим итәм. Зөлфия, син тагын үзеңнең шаяртуларыңны башладың инде. Юк, бу юлы мин эшне чын профессионалларга тапшырырга булдым. Чынлап? Әйе, әйдәгез карыйк. Әйдә карыйк. Мин бушаткач, мин бушаткач эштем! Әйдә шаярт татар ШТК лигасы барыбызга да таныш. Ә Казан лигасы турында ишеткәнегез бармы? Юк икән, хәзер барысын да сөйләп китәм. Менә инде 2 ел дәвамында Әйдә шаярт ШТК клубы кысаларында Казан лигасы бәйгесе оештырыла. Әлеге проект нәкъ менә мәктәп укучылары өчен барлыкка килгән. Мәктәп укучылары шаярта белә микән? Бу сорауга җавапны хәзер белербез. Әйтергә кирәк, безнең инде беренче чиратта командалар белән, мәктәпләр белән очрашулар булды. КВН мәктәпләре уздырдык. Гомумән инде ничек шаяртырга, нәрсә ул барысын рәтләп төзеп өйрәттек. Һәм шул рәвешле инде без сайлап алу этаплары уздырдык. Өч сайлап алу этабы булды. Соңыннан менә шул сайлап алу этапларыннан узган командалардан менә бүген ниһаять гала-концерт уены оештырып, җыеп Оештырдык инде гомумән. Әлеге уенның иң кызыклы өлеше, иң авыр өлеше дигәнгә ул да булса мондагы мохит. Әйтергә кирәк, балаларның күңеле дә бит инде нечкә, теге вакыт-вакыт теге Алар тәкъдим иткән мәзәк бик ярап бетмәсә, теге кисеп алырга, алып атырга туры килә бит инде һәм алар теге нечкә күңелле булгач, теге аеру кәефләре төшә, аеруча да сак булырга кирәк. Юк, юк, балалар белән эшләү бер дә авыр түгел. Шул менә теге җаен, нечкәлекләрен белсәң, бер дә авыр түгел. Монда катнаша инде безнең Казан мәктәпләре, мәктәп балалары. Менә бүген Г уенда безнең кечкенә класслар да бар, шулай ук унынчы, унберенче сыйныфлар да бар. Барысы да бер сәхнәдә, барысы да бер тигез. Казан лигасының төп максаты, татар телендә сыйфатлы дәрәҗәдә юмор күрсәтү, аны яңа баскычка күтәрү һәм, әлбәттә, Шаяннар һәм тапкырлар клубына яңа буын юмористлар туплауда. Казан лигасы бәйгесе шулай ук берничә этаптан торды. Башта Казанның җиде районының мәктәп укучылары сайлап алу турларында көч сынашты. Сайлап алу туры сәламләү, разминка һәм фоторазминкадан торды. Ике уен нәтиҗәләре буенча гала-концертка Казанның сигез иң текә ЖТК командалары сайлап алынды. Кызыл, кызыл, яшел, Тавра синнән сорау. Әле менә бу елда гына безне бөтенебезне дә җыйдылар мәктәптә. Инде татарча КВН Казан лигасына әзерләнәсез диләр. Башта отборочный тур була дигәннәр, хәзер менә инде без финалга җиттек, гала-концертка җиттек. Безгә мәктәп темасын, кием, бренди, нейтральный мәзәкләр әйтергә кушканнар. Яхшы, ә менә сез бүген менә барлык командалардан аерылып торасыз, барыгыз да костюм-чалбарлардан. Менә ул шулай ук сезнең образыгызмы? Юк инде, без, мин мәктәптә менә шулай йөрим. Чөнки мин президент. Ул бит мәктәпнең президенты. Алар да менә шулай ук йөриләр. Бәлки рубашкалары аерыладыр, но мәктәптә шулай ук йөриләр. Без инде подстраиваемся. Әйе. Казан лигасы мәктәпләр лигасы булгач, шуңа күрә. Әйе. Әйе. Яхшы. Гала-концерт Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында узды. Уен капма-каршы, ягъни батл форматында узды. Әйткәнемчә, уенда сигез команда катнашты. Ул да булса Мирас, Хәрәкәт, Ун уңган, Адымнар, Алга, Теге ни һәм 113 нче мәктәп җыелма командасы. Нәтиҗәдә Гран-прига 27 нче гимназия укучылары Теге ни командасы ия булды. Беренче урынны Адымнар командасы отты, икенче урынны Хәрәкәт командасы яулады. Ә өченче урын исә Яңа Савин районының 113 нче мәктәп җыелма командасына кайтып китте. Менә үзем теге елдан башлаган идем. Менә бу ШТКга кереп киткәч, ничектер монда үзенчәлекле атмосфера, кызык, шунысы Теге күңелне җылыта, шулай әйтмешли. Һәм э, теге елга карап, шулай ук быелны килергә булдым инде. Бик ошады миңа. Без бүген беренче тапкырдан иң яхшы выступление күрсәтергә телибез. Һәрберебез һәрберебез беренче урын аласы килә. Ну, анарга карамыйча, без менә җырлап утырабыз бергәләшеп. Без идеялар эзлибез, уйлыйбыз идеяларны. Безгә килә редакторлар. Алар безгә булышалар. Безнең идеяларны туплыйлар. Туплыйлар, зурга әйләндерәләр. Ниндидер идеяларны отбрасывают. Калдыралар. Шундый калдырган идеяларыгыз. Күп. Юк, нык күп. Бер икесен генә калдырдык. Катнашучыларга алга таба да уңышлар телибез. Яңа мәзәкләр, сәләтле балалар, югары максатлар, бу барысы да Казан лигасы турында. Алмаз, син нәрсә саныйсың? Тукта әле, Зөлфия, менә. Минем яхшы сыйфатларымны саныйсың бары. Зөлфия, алар ул кадәр күп түгел. Ә? Э, алар ул кадәр аз түгел диюем, синең сыйфатлар. Ярый, ярый. Ә нәрсә саныйсың соң алайса? Менә бу атнада булган яңалыкларга шаккатам, бигрәк күп икән. Әйе, анысы белән килешәм. Бу атнада яңалыклар чыннан да күп булды. Әйе. Зөлфия, менә икенче атна калыр микән яңалык? Әлбәттә калыр. Аларны белү өчен нәкъ бер атнадан шушы ук вакытта, шушы ук урында очрашырбыз. Яхшы. Ә бүгенгә инде сезнең белән булды Зөлфия һәм Алмаз. Хуш-хуш, дуслар.